Людмила Оланлының шигырьләрен тәкъдим итәбез. Рәхим итеп, безнең артистларыбызны каршы алыгыз. Яңа күнем, сиңа сәламнәрем, изге булып җиргә килсәңче, һәр мизгелнең зифат улымнарын, шатлыкларын белән үрсәңче. Яңа күнем, сиңа сәламнәрем, ничек көттем сине белсәң иде. Изге хәбәрләрең белән генә бусагамны атлап керсәң иде. Яңа күнем, сиңа сәламнәрем, ак нур булып җанда калсаң икән, шатлык куанычлар алып килеп, яңа хисләр җанга салсаң икән. Яңа күнем, сиңа сәламнәрем. Бу дөньяда бар нәрсә дә үз вакыты белән килә. Җиргә төшә сары яфрак, үз урынын белеп кенә. Карлар ява, һәр бөртеге җирнең битен үбеп кенә. Кышлардан соң килә язлар, өмет гөлен үреп кенә. Сулар иркен итеп ага, булса бары үзнең яры. Сусыл итеп җиләк пешә, үз тавында гына бары. Үз талында гына кошлар рәхәтләнеп сайрый ала. Җирне ямләп туа бала, үз илендә бәхтен таба. Шатлык куанычлар җиргә үз вакыты җиткәч килә. Эй син кеше, бәхетеңнең кадерен бел дә, саклап гомер ит кенә. Күңелемә бик тә якын ак кышларның ап-ак бураннары, карларның да ябалактай төшеп, акрын гына җиргә кунганнары. Хисләремә нурдай тама алтын көзнең яфрак бураннары, яңгыр явып үткәч яфрак исе көз моңыдай җанга уралганы. Хис дөньямны назга төрә, яшел язның иртә уянганы. Кәрпекләрен ашып бу дөньяга ашкынулы хисләр урга ураганы. Ямлы җәйләр, бигрәк матур, сафлык нурлар бөрки тирәян юннән. Һәр бер кеше аны көтә сыман, җәйләр безгә шатлык алып килгән. Бу тормышның һәр мизгеле сокландыра безне, куандыра. Һәр яңа көн кеше күңеленә хатирәләр сала, эз калдыра. Имин булсын, туар таңнар гына. Артистлары Ойдар Петрахманов, Артем Пискунов һәм Камал театры артисты, Татарстанның атказанган артисты Олег Козылжан.